Ләлә мәчете. Исәнме, дускайым? Син яшәгән җирдә мөгаен мәчетләр бардыр. Бүген без Башкортстан Республикасының баш каласы булган Уфадагы иң матур мәчетләрнең берсен ясарбыз. Моның өчен безгә гадәттәгечә ак кәгазь бите, кара, кызыл һәм зәңгәр карандашлар кирәк булыр. Әйдә, мәчетнең манараларын ясыйк. 2 параллель сызыксыз. Өстендә очлы манара яса. Уфадагы бу мәчетнең атамасы Ләлә мәчете. Ләлә чәчәген син дә беләсеңдер. Аны әле тюльпан дип тә атыйлар. Ләлә чәчәге сафлык, яңарыш, дуслык билгесе. Без ясаган мәчетнең манаралары Ләлә чәчәге формасында булыр. Ләлә мәчетенең манарасы 53 метр биеклектә икән. Элек-электән мәчет манарасын намаз, ураза вакытларын искәртү һәм азан әйтү өчен кулланганнар. Бүген дә манарадан азан тавышы ишетелә. Хәзер шундый ук манараны мәчетнең икенче ягына да ясыйк. Ләлә мәчетен 1998 елда ачалар. Аның эченә 1000 кеше сыя. Мәчеттә дини бәйрәмнәр, Корбан һәм ураза гаетләре уздырыла. Мәчетнең тәрәзәләрендә бизәкләр бар. Эчке яктан караганда алар матур чәчәкләр булып күренә. Уфада яшәүчеләр бу мәчетне ярата. Шәһәргә килгән кунакларга да аны күрсәтергә тырыша. Афәрин, бик килештереп ясыйсың. Хәзер бинаның үзен ясарга кирәк. Кара карандаш белән битнең уртасына бер уртача зурлыктагы 3 почмак яса. Һәм өстенә зуррак итеп түбәгә охшатып почмакларсыз. Ләлә мәчетендә әле мәдрәсә дә бар. Мәдрәсә ул мәктәп кебек. Элек балалар мәктәпкә түгел, мәдрәсәгә йөргәннәр. Анда дини дәресләрдә математика, география, әдәбият кебек фәннәрне дә өйрәнгәннәр. Мәчетебезгә кайбер детальләр ясыйсы калды. Бергәләп эшләсәк, тагын да күңелле була. Игътибарлы бул. Минем артымнан кабатла. Әйдәле, мәчетебезгә тәрәзә ясап карыйк. Мәчетнең зур гына өлеше пыяла тәрәзәләр белән бизәлгән. Алар нык торсын өчен тәрәзәләрнең формасын 3 почмаклы иткәннәр. Мәчетебез әзер диярлек. Хәзер инде аны төсләргә буйысы гына калды. Син беләсеңме? Ай, мөселманнарның бер символы. Шуңа күрә аны манара башларына куялар. Бездә ай уң якка карап тора. Кайбер илләрдә ярым ай өскә караган. Гадәттә андый илләрдә күктәге ай да өскә таба карап торган кебек күренә. Менә сиңа мә. Хәзер зәңгәр төс белән мәчетнең пыялаларын да буярбыз. Мәчетләр дөньяның бик күп шәһәрләрендә бар. Элек алар бер-берсенә бик охшаган булган. Бүген исә нинди генә төрле мәчетләр юк. Ләлә мәчете дә башка мәчетләрдән аерылып тора. Аны милли мәчет дип атарга була. Чөнки Ләлә чәчәге ул башкорт һәм татар халыкларының милли символы. Әйдәле, кызыл карандаш ал. Башта мәчетнең түбәсен һәм манара очларын кызылга буяп куйык. Ләлә төсле матур булып торсын. Афәрин, без булдырдык. Хәзергә мин синең белән хушлашам. Киләсе очрашуларга хәтле.